Дасын. Казан Федераль университетінің татар әдәбияты кафедрасы мүдирі. Темасы қазіргі татар драматургиясында дини һәм фәлсәфи фикр синтезы дип атала. Рәхмәт. Хайырлы көн, ассаламу алейкум, рахматуллаhi мәрәкү, хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле Рида әфәнде, хөрмәтле Дамир хәзрәт. Сезнең барыгызны да Казан Федераль университетының татар әдәбияты кафедрасы мөгаллимнәре исеменнән сәламлыйм һәм исәнлек, иминлек теләп калам. Бүгенге конференция эшендә дә барыгызга да уңышлар юлдаш булсын. Хөрмәтле җәмәгать, чынлап та мин бүген кыска гына вакыт эчендә сезгә татар әдәбияты, аның да бүгенге хәленә нисбәтле драматургиядә дини һәм фәлсәфи фикерләр чагышы турында берничә сүз әйтергә телим. Бу тема нигездә күпчелегегезгә яхшы таныш. Татар әдәбияты үзенең башлангыч чорыннан алып, директ 922 елда ислам динен кабул иткәннән соң Коръән тәгълиматы белән сугарылган һәм аны аннан башка аңлап һәм аңлату да мөмкин түгел. Моңа бәйле рәвештә менә бүгенге яшьләребез татар әдәбиятының борынгы яткәрләрен, урта гасыр яткәрләрен өйрәнгәндә кыенлык, авырлык күрәләр икән. Аның төп сәбәпләренең берсе менә Коръән тәгълиматын, ислам нигезләрен тиешле дәрәҗәдә белмәү белән бәйле. Дини әдәби әсәрләргә дә без шул яссылыкта гына якын килеп, аның тирән катламнарын ачалабыз. Бу уңайдан гафу итәсез китеп тагын бер кызыклы фикер яңагына башыма килде. Игътибар итегез, менә бүгенге көндә хәзрәтләребезнең бераз гына әдипләребезгә шундый бер шелтәсе бар. 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында татар әдәбиятында дөнья күргән әсәрләрдә дин әһелләре кара төсләргә бирелә. Безнең муллаларыбыз, абыстайларыбыз түгелдер бәлки, бераз гына әдәпсез, әхлаксыз сыйфатларда урын ала. Менә минемчә, мәктәп курсында, хәтта югары уку йортларында әлеге әсәрләрне өйрәнгәндә дә бер мәсьәләне һәм безнең шәкертләребезгә ачык аңлату кирәк. 19 йөз ахыры 20 йөз башы ул татар дөньясының яңарышка барган чоры. Без аның икенче яңарышы, икенче ренессансы дип атыйбыз. Тукайларыбыз, Исхакиларыбыз чоры бит инде. Һәм нәкъ менә бу чорда татар милләте буларак формалашкан, татар халкы милләт буларак формалашкан. Анда җәлисчелек хәрәкәте алга чыккан вакытта милләтне шушы рус Европа дәрәҗәсенә күтәрү өчен халыкны бөтен тирән катламнарын кузгатырга кирәк. Һәм безнең әлеге әдипләребез алар нәкъ менә халыкка йогынты ясаган иң зур көч ул руханилар. Димәк, руханиларны кузгатып кына халыкны шушы яңарышка китерергә мөмкин дип исәпләгәннәр. Моның өчен руханиларыбыз арасында аерым вәкилләре әдәпсез эшкамәтләр кылганнар. Димәк, аларны чиметү, аларны тәнкыйтьләү аша дин әһелләрен әлеге яңалыкка йөз белән бурганнар. Һәм шуның белән киң планда халык массасына да йогынты ясап, аны яңарышка китерүне хуплаганнар. Менә әдипләрнең карашын, мөнәсәбәтен миңа калганда шушы ясылыкта гына. Шуңа күрә Тукайыбызны алабызмы, Исхакыйны, Ибраһимовны, хәтта Ризаитны Фәхретдиндә дә бит аерым дин әһелләре тәнкыйтьләнә бит. Менә шушы ясылыкта гына аңлатырга кирәк. Инде үземне темага якын килсәм, чынлап та әдәбиятыбыз тарихында ислам диненнән аерып карап булмый дип әйттем. Менә бүгенге без соңгы 20 елда дөнья күргән әдәби әсәрләрдә, аерым алганда сәхнә әсәрләрендә дини һәм фәлсәфи мәсьәләләр ничек торасың. Монда шуны искәртеп китик. Мин ни өчен драматургиягә тукталам? Моның бер сәбәбе драматургия бүгенге көндә театрның нигезе. Татар театры ул халыкның телен һәм халкыбызны татар буларак, милләт буларак саклап калуда гаять зур өлеш кертә. Икенче яктан, бүген китап укучылар азайган вакытта халкыбыз арасында театрны, әлеге тамашалы сәнгать төрләрен ярату бар. Димәк, ел дәвамында бер спектакльне Камал театрында гына 12 меңләп кеше карый икән. Димәк, бер спектакль аша, бер әдәби әсәр пьеса аша 12-15 меңләп кеше безнең әлеге әдәп сүзенә, әдәбият сүзенә, димәк ки, шуның белән бәйле яшәеш мәсьәләләренә якын килә дип карыйм мин. Менә шуңа күрә дә драматургиягә һәм театрга булган игътибарыбыз ул һәрвакыт алгы планда торырга тиеш ди. Инде вакытым тар булганлыктан мин берничә генә мәсьәләгә игътибар итәсем килә. Чынлап та хәзерге драматургиянең бер тармагы текстларда дини һәм фәлсәфи фикер карашларының үзара кушылып,
татар милли тормышы турында бөтенлекле күзаллар булдыруны белән бәйле. Аңлашыла да, чөнки драматурглар татар тормышы һәм татар милли характерын тудыру максатында яшәешнең каршылыклы, еш кына четерекле, бер төрле генә хәл ителеп булмаган сорауларга мөрәҗәгать итәләр. Менә аларның кайберләре яңаша яшәү омтылышы һәм Коръән тәгълиматы, күңелнең ерак почмагында яшерелгән хис-кичерешләр һәм мәңгелек турында фәлсәфи уйланулар. Сорауга җавап эзләү әсәрнең асылын тәшкил итә, ә ул беләсез инде, кызыклы, гыйбрәтле. Аның нәтиҗәсе мондый. Булай ди ул. Укучыны автор монда идеяга алып килә. Нинди генә матур, беренче карашка дөрес булып тоелган эш гамәлне дә гынаһны аклый алмый. Иманлы яшәешкә алмаш юк. Кеше барыбыр үз-үзен табу аша Аллаһ Тәгалә каршына килә ди. Туфан абыйның әлеге әсәреннән шушы идеяга миңа калганда зәвыклы, әзерлекле укучы килеп чыга. Аның саташу әсәре турында әдәбиятта шактый күп бәхәсләр булды. Мин киң бөтенләй тукталмастан беренче генә мәсьәләгә төбәтәсем килә иде. Карагыз, автор үзе чын мәгънәсендә заман кешесе инде. 25 яшьлек юридик белеме булган кыз үзенең әти-әнисен судка бирә. Миңа тиешле дәрәҗәдә матур тормыш тудыра алмагач, нигә мине 25 ел элек таптыгыз дип судка бирә. Бер караганда абсурд, мәгънәсез кебек. Ләкин әйләнә тирәбездә ошаган хәлләр булып ятмыймыни. Һәм автор әлеге бер караганда дини сораулардан читтә булган мәсьәләгә барыбер безне шушы иманлы яшәеш мәсьәләсенә алып килә. Бөтен әйбергә экзистенциаль, ягъни кире кагу, сызлану фәлсәфәсе аша, күпме дәрәҗәдә кире кагу аша килгән кыз әти-әнисе вафат булганнан соң тетрәнеп кала. Кая барырга белми һәм сыйыну эзләп әбисе каршына килә. Әбисе әсәр дәвамында балаларым, сез акылыгызга килегез дип намазга баскан саен шушы сүзләрне әйтеп килгән әлеге иманлы әби бу яшь кызга, яшь хатынга дип әйтим инде, таяныш була. Шулай әйтмибезмени? Иң авыр вакытта барыбызда, хәтта дин юлында булмаган кешеләр дә кулларына Коръән ала, яисә Аллаһым сабырлык бир дип шушы сүзләрне әйтәбез түгелме? Һәм мулла драмасы турында шуңган танылармын. 2 минуттан тамамлыйм. Мулла драмасы турында бәхәсләр күп булды. Туфан абыйның иң соңгы әсәрләреннән берсе, вафатына берничә ел калагына язылган. Һәм аны бирәктә хәтта академия театрлары, Башкорт театры, Камал театры, тагын Түбән Кама һәм башка берничә театрның мөрәҗәгать итүе кызыклы. Әсәр бәхәсле. Нәкъ менә аның чишелешүе төрле булуы һәм режиссерларның әлеге әсәрнең концепциясын дип әйтимме, асылын төрлечә аңлавы бу әсәргә җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итте. Әсәр уртасында барган бәхәс ул Әсфәндияр белән Вәли Әхмәт. Хәтерегездәдер, кем укыганы юк, Әсфәндияр ул яшь мулла, авылга алып кайткан һәм мулла булып хезмәт итә башлаган һәм авылда булган кешеләрнең каршылыгында ул төп каршылыкны күрә Вәли Әхмәттә. Вәли Әхмәт ки кайчандыр аның әтисе моннан 50 еллар элек авылда мулла булган һәм Bizə də toxtab durur. Anam teге başlanğıç ikinci bölükdə sizə elə sorular da var. Ətrafına davam edəbilir, deyilmi? Tamam yok. Hayır bitirelim. Bir minuttan bitirelim. Мин башка әсәргә тукталмыйм инде. Яхшы, масны әйтеп бетерим, аннан соң теләсәгез генә, мин кичкенә дә Епәрдә сорау моны. Әйткәнчә, әлеге Вәли Әхмәт нәкъ менә Туфан абыйның тагын бер табышы. Кайчандыр моннан, әлеге 30-нчы елларда авылда мулла хәзрәт булган торган кешене куганнар Себергә. Ул шунда югалган, вафат булган. Әлеге Вәли Әхмәт шунда туып үскән. Һәм аның күңелендә авылдашларына, бөтен кешегә ачу хисе. Ләкин әлеге ачу хисен ул яшерми. Мин ди бу авылны битерергә кайттым. Чөнки сез ди, минем әтиемне сезгә иман орлыгы җиткергән әтиемне түбәнсеткәнсез, мыскыллагансыз. Сезнең яшәргә хакыгыз юк ди. Бер кеше әлеге яшәеш мәсьәләләрен хәл итәргә аламы? Туфанар шушы сорауны куя да, бу геройның эчке күңелен табарга тели. Аның җаны авыру.
Һәм менә шушы бары тик җанын төзәтү аша гына ул үзенең башкалар язмышын хәл итәргә хакы юклыгына килә. Аның әсәр ахырында инде Әсфәндиярны яклап чыгуы үзен табуда беренче адымы булып тора. Кеше иманлы юлга беләбез барыбыз да бары тик үзен табу аша гына мин кем һәм минем тормыштагы бурычым нидән дигән сорауга җавап бирү аша гына килә ала. Менә Туфан абыйның әлеге мулласының төп табышы миңа калганда шушы бәхәсне синең һәм минем алга тамашачы алдына куюы һәм аны кызыклы, гыйбрәтле, төрлечә аңлануга урын калса да, барыбер синең һәм мине диалогка китерә. Иң мөһиме битараф булмау. Кеше битараф булмадымы, хакыйкатьтә ул барыбер омтыла, ул аны барыбер таба. Рәхмәт.